Жырлый Амали Шакирова туған елі. Бірінші саулаудан жұрда мектебі мұшысы. Rahmat Bekzuruttirib, davom etamiz. Nurg'aliyeва Yunusovic qarovida Boshqirt qizlar uyi, Tushi maktabi. Oy oyansam, esendehin olansam, kaynendehin uyum. Hay, kilen pişirdim kalanan.
Nefis söz, Gamil Afzal, Ko'nglim sizning bilan. O'qiy Ilnur Amirxanov, 2-sonli maktab. Gamil Afzal, ko'nglim sizning bilan. Dehşet dolu front yollarında izim kalmasa da, tuğan ilinin izgi taşlarına konum tanmasa da, kral şüküdüm min ol devirde, kral kirek şakta. Her bilgisiz saltat kabrinde, minem yürek yata. Kay jirlerini sağınıp kilsem de min, başım yalğız demem. Urla urga minsem de min, jırlar izlep minem. Yat şehirde yalğız yürsem de min, yakın dostlar kurem, yalğız ikerimni bilsem de min, ko'nglim sizning bilan. Xiyallanıp yürüyüm bik yırakta, narat ormanında, emme ko'nglim minim algı safta, galem yollarında. Mina yaktı ayaz günler kirek, jilez jiller kirek. Şır yazarga hisli yalqınlı dert, oylu tünler kirek. Şuduram paralaritana, yoltaşvalak poğanavza. Şuduram paralaritana, şuduram paralaritana, imriş paralariyana. Şuduram paralaritana, imriş paralariyana. Uшу мәктәбеннән Нәзидә Фәтхетдинова башкаруында Шуаш халык биюе.
Kabul. Devam edemiz. Birinci mektep kızları Rumiye Dimuhamedova, Hadişe Mansurova hem Aliye Salahbalar. 3 kız büyüğü. Devam edemiz. Birinci mektepnin katnaş vakil ansambl başkarıvında Tatar halk jiri Ashgabat. Dostlardan ayrılsar yalnız
хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле әтиәниләр, хөрмәтле укытучылар, мөгаллимнәр, кадерле балалар. Менә без инде 3нче көн Созвездие Йолдызлык конкурсының гала концертын карыйбыз һәм инде гаҗәпләнеп, сөенеп, һәр көн кайтып китәбез. Һәм шундый фикер килде, безнең һәрбер тарихи чор өчен, җәмгыять өчен иң кадерле байлык ул нефттә түгел, элек-электә нефтсез яшәгәннәр, алтында түгел, һәм башка кыйммәтләрдә түгел, иң кадерлесе, иң зур байлык ул безнең балалар. Һәм инде бүгенге көндә мин ныклап әйтә алам, Актаныш халкы иң бай халык, чөнки бездә талантлы, матур, тырыш, эшчән укучылар, балалар яши. Алга таба да инде шушы укучыларыбызга зур уңышларга ирешеп, районыбызның данын, республикабызның данын һәм иң мөһиме милләтебезнең данын зурларга ясын. Рәхмәт сезгә. Аңлашылай булсын. Нәфис сүз номинациясында безнең кечкенәләр төркемендә 3нче дәрәҗә лауреат 1нче санлы Актаныш урта мәктәбеннән Булат Каюмов. Рәхимит, Булат. Шулай ук безнең нәфис сүз номинациясында кечкенәләр төркемендә Ушу урта мәктәбеннән Салават Заманов. Уртанчылар төркемендә 1нче санлы Актаныш урта мәктәбеннән Әминә Мансурова. Шулай ук 1нче санлы Актаныш урта мәктәбеннән Күзәл Нәбиева. Икенче санлы Актаныш урта мәктәбеннән Мансур Хусаинов. Икенче санлы Актаныш урта мәктәбеннән Зөләйха Нәбиева. Гуманитар гимназия интернаттан Рания Юнусова. Кадет интернат мәктәбеннән Сөмбел Кәримова. Шулай ук кадет интернат мәктәбеннән Вадим Яковлев. Нәфис сүз номинациясында зурлар төркемендә безнең 3нче дәрәҗә лауреатлар Актаныш технологик техникумыннан Алия Гөлмиразиева. Кадет интернат мәктәбеннән Алина Гыйфанова. Вокал соло номинациясында 1нче кечкенәләр төркемендә Киров мәктәбеннән Асылъяр Валиуллина 3нче дәрәҗә лауреат. Вокал соло номинациясында 2нче кечкенәләр төркемендә Тылсым бакча мәктәбеннән Артем Минигалиев безнең шулай ук 3нче дәрәҗә лауреатыбыз. Вокал соло номинациясында уртанчы төркем малайлар арасында Сәфәр урта мәктәбеннән Данис Валиев. Шулай ук Сәфәр мәктәбеннән Инзил Нурлыгаянов. Вокал соло номинациясында уртанчы төркем кызлар арасында Сәфәр урта мәктәбеннән Камиля Мифтахова. Шулай ук Сәфәр урта мәктәбеннән Гөлнур Тимирова. Интернат мәктәбеннән Диләрә Нәҗмиева. Вокал соло номинациясында зурлар төркемендә безнең 3нче дәрәҗә лауреатлар Актаныш технологик техникумыннан Руфина Бусыгина. Ушу урта мәктәбеннән Сита Велиханова. Арасында безнең уртанчылар төркемендә Кадет интернат мәктәбе Саумы бәхет, саумы җыры белән. Вокал ансамбль зурлар төркемендә безнең Актаныш технологик техникумы Тик туган җирдә генә җыры белән безнең шулай 3нче дәрәҗә лауреатлар. Вокал ансамбль зурлар төркемендә Ушу урта мәктәбе күңелләрдә мәктәп җылысы җыры белән.
гимнастикасында безнең Киров урта мәктәбеннән Камила Партиева һәм Эльвина Гордиевалар 3-нче дәрәҗә лауреатлар. Хореография соло номинациясында безнең Уща мәктәбеннән Динә Нургалиева 3-нче дәрәҗә лауреат. Һәм шулай ук хореография соло номинациясында Уща урта мәктәбеннән Гөлсем Шайхуллина 3-нче дәрәҗә лауреатыбыз. Рәхмәт бик. Барыня ты моя, сударыня ты моя, воскресенье ко мне ночью друг Ванюша приходил, 3 кармана друг Ванюша приносил. Барыня ты моя, сударыня ты моя, приносила, да, один карман с деньгами, другой карман с орехами. Барыня ты моя, сударыня ты моя, с орехами. Третий карман с изюмом, третий карман с изюмом. За деньгами любить можно, от орехов зубы больно. Барыня ты моя, сударыня ты моя, зубы больно. От изюма губы сладкие, да нельзя с милым целоваться. Барыня ты моя, сударыня ты моя, целоваться, да нельзя с милым целоваться. Только можно обниматься. Рәхмәт үзен үтіріп, Рузида Гассамова башқаруында Шешен биюі. 1-нче мәктәп.
Birinchi maktabdan Dinara Gaynova boshqaruvida Boshqirt qizlari biyovi. Gürgüneyim. Yukagur. Oy hay. Gudel hengungeder. Gud hem bizden gumurder. Yürekleri yılgın hem. İdenleri hırgın hem. Yukka gürgüneyim yukka. Oy. Birinchi maktabdan Komila Husaynova boshqaruvida Shabata biyovi.
Başın diyetlere. Rahmat izleyiciler.
o'tirib, birinchi maktabning Idil biyu ansambli boshqaruvida Sikrib biyu. Jırlıyım tuğan yakta. Jırlı İlmir Zahrettinov. Birinci maktab. Taşlap gideyim, nişek yalğız edeyim, sen boyunda ösken dallarını. Ağaç şişmelerde, bilmeyim neşlerge de, taşlap gide alma
için Gamil Afzal sözleri. Okuy gimnaziyadan Ralif Gizdatulli. Elle dürüst, elle yalgandır. Kullarında mumlu dalyandır. Bar avuldaş, uyat tatarını dip, taktalaşık uzatıp kalgandır. Tam vakıtı, tatar yokluy diyip, sahnelerde şiir söyledik. Sahnedeşler senin her sözünden gayip izdevlerin sezmedim. Min sondudım. Kader yıllar ötkeş, min seni görmedim avuldaş. Cansızlangan yıllar iske düşkeş, şiir yazdım seni sağıngaş. Taktalaşık ulu, Tatar dipter, Shakespeare'a aşık bulgansın. Zallarını titretken dahi mühter, köpmü sular akkananlansın. Tam vakıttı. Didin Tatar uyan. Tatar alga gürlep barsaşı. Sahnede de bulla kara yılan. Hısset canlı gündeş yalaşı. Elle kaydan kilgen düşman tuğel. Bir sahnede ömür kişirgen. Sovet şımbarlığın yaratmı dip. Üz dostlarım oğlu şirgen. Kontr bulup mühtersi bir gitken. Top düşürgen imiş bayrakka. Talantlı bu da günah iken. Sosyalizm digen bardakta. Motorluğun kürmi nurlu yazның. Qaylarda yatasın avuldaş. Seni sağınıp nefret şiiri yazdım. Yüreğime yalqın qağılgaş. Sahnede Tatar büyüğü. Güllerim. Bağlar Sanat Mektebi kolektivi.
Районыбызда Йолдызлык фестивале ел сайын узса да, ул елныкы елга үзге, бер-берсенә охшамаган. Күреп торабыз, районыбызның яшь талантлары елда яңа яктан ачылалар. Әзерләнү, анда чыгыш ясау, зур тәҗрибә, иҗади үсеш мәктәбе булып тора. Бүген алар район сәхнәсендә якты йолдыз булып балкыйлар. Ә мин инде аларга тормышта да йолдыз булып балкырга телим. Инде сынауларны һәр вакыт җиңә белеп, үзләренең куйган максатларына ирешеп яшәргә ясыналарга. Ә инде безгә бу йолдызларның яктылыгын күрер өчен һәр вакыт күктәребез аяз булсын, көннәребез имин булсын. Бәйрәм белән барыгызны да. Таныш урта мәктәбеннән Алия Сабитова. İkinci sonluk Taныш урта мәктәбеннән Фалилә Сәлимгараева. Шулай ук икенче сонлык Таныш урта мәктәбеннән Илнур Әмирханов. Гуманитар гимназия-интернаттан Энҗи Ильясова. Шулай ук гуманитар гимназия-интернаттан Айбулат Гаянов. Пуща урта мәктәбеннән Алина Галиева. Пуща урта мәктәбеннән Инсаф Газизов. Киров урта мәктәбеннән Айсылу Мирхайдарова. Сәфәр урта мәктәбеннән Нәзилә Солтанова. Нәфис сөз номинациясында зурлар төркемендә безнең икенче дәрәҗә лауреатлар Актаныш технологик техникумыннан Ландыш Аглямова. İkinci sonlu Taныш урта мәктәбеннән Әлфия Мутафалова. Вокал соло номинациясында беренче кичкенәләр төркемендә икенче дәрәҗә лауреатлар. Беренче сонлы Таныш урта мәктәбеннән Риянна Шаймарданова. Шулай ук беренче сонлы Таныш урта мәктәбеннән Динә Нурлыева. Тылсым бакча мәктәбеннән Алина Кустова. Тылсым бакча мәктәбеннән Арслан Усманов. Сәфәр урта мәктәбеннән Айзилә Нургалиева. Киров урта мәктәбеннән Айнур Гайнетдинов. Вокал соло номинациясында икенче кичкенәләр төркемендә икенче дәрәҗә лауреатларыбыз. Азамат Гәрәев Тылсым бакча мәктәбеннән.
гимназия-интернаттан Нурислам Хаснетдинов. Шулай гуманитар гимназия-интернаттан Алина Валиева. İkinci sanat tanışırda mektebinden Adile Şerifulina. İkinci sanat tanışırda mektebinden Daniel Kandimov. Şulay yok ikinci sanat tanışırda mektebinden Gezile Şagaliyeva. Şuşuk bilim uşağından bizning Oyzila Şagaliyeva. Birinchi sanat tanışırda mektebinden Radil Ahmadishin. Birinchi mektepten Amaliya Shakirova. Kirov Urda mektebinden Yuliya Sahbiddinova. Urdançılar türkümünde kızlar arasında bizning ikinci derece laureat, birinchi sanat tanışırda mektebinden Elinara Gilpanova. Kirov Urda mektebinden Azila Khujina. Kuşu Urda mektebinden Aysalu Valiyeva. Zorlar arasında Oktanış Teknolojik Teknikumundan Ramiz Fathiyev. Sefer Urda mektebinden Leysel Zinurova. Vokal ansambl nominatsiyasında bizning Urdançılar türkümünde birinchi sanat tanışırda mektebining Turg'ay vokal ansambli "Всё зависит от нас самих" degan jir bilan Sefer Urda mektebining "Sovma tug'an yoq" jiri bilan bizning shulay yo'q ikinchi daraja laureatlar. Zorlar türkümünde vokal ansambller nominatsiyasida bizning Kirov Urda mektebining Kirov ovli jiri bilan shulay ikinchi daraja laureatlar. Vokal duet nominatsiyasida ikinchi daraja laureatlar bizning ikinchi sanat tanışırda mektebinden Gulnaz ham Alina G'ilmulinalar. Instrumental ansambller nominatsiyasida Qurayshlar ansambli bizning gumanitar gimnaziya-internatning Tatar xalq kuylarini tizma bilan Qo'shi Urda maktabi. Şulay Tatar xalq kuylarini tizma bilan Kadet internat maktabi. Koreografiya solo nominatsiyasida kichkinalar turkumida Katerina Biyu bilan ikinchi sanat tanışırda maktabidan Elvina Gayanova. Koreografiya solo nominatsiyasida Urdançılar turkumida Alsunur Dinova Qo'shi Urda maktabi. Sefer Urda maktabidan Tansulu Shafiddinova. Koreografiya Parlı Biyu nominatsiyasida Zorlar turkumida Mari Biyu bilan Oktanış Teknolojik Teknikumundan Aysalu Malikova ham Yuliana Sultanova. Koreografiya Estrada Biyulari nominatsiyasida kichkinalar turkumida Kirov Urda maktabining Nagit Ishqanlari. Koreografiya
Халык биюләре номинациясендә безнең уртанчылар төркемендә татар бию белән Сәфәр урта мәктәбе укучылары. Зурлар төркемендә безнең Гуманитар гимназия интернатының И туган тел биюе. Рәхмәт бик зур. Ә без дәвам итәбез. Сәхнәдән татар халык биюе. Рәхмәт егетләр, кызлар.
ettirip Karasam da karıp doymayım, gider boyu koyunlarına. Ağlar şitekleşip yalana ya, şılar göbek gider yarına. Bin yaratan sizler kardeşlerimi, hürmet etken göbek yaratan. Şoğa göre sizge bağışlanan, yürek şıllarımda yanratan. Bin yaratan sizler kardeşlerimi, hürmet etken göbek yaratan. Şoğa göre sizge bağışlanan, yürek şıllarımda yanratan. Binto yaşma dava dava dava, yaz nurine dava yolala. Güller arasında ölenlerge, üzenlerge girip yolala. Eğer sizden ayrım yıraklarına, alıp gitmek olsa yollarım. Ayın solağında işitirimin, tuğan şimdi gülmez yıllarım. Eğer sizden ayrım yıraklarına, alıp gitmek olsa yollarım. Ayın solağında işitirimin, tuğan şimdi gülmez yıllarım. sahnede bitiriş kalkmakları büyüğü. Gimnaziya yigitler kızlar başkaruğunda.
Rahmat jigitlar qizlar. Sahnada Kirov ovulining vokal ansambli Kirov ovulchilari. Kışta bir avul
Рәхмәт егетләр, кызлар. Нәфис сүз. Нинди һөнәр яхшырак? Гамил Абзал, укый Пушы мәктәбеннән Динар Илдарханов. Мин Гали һәм Габдулла. Безгә 15 яшь тула. Башладабыз аптырап, нинди һөнәр яхшырак. Тимерче булып дуслар, яндырып сугып дуслар. Ышкын чәчеп шапташып, дәүче көчне уйнатып. Тимер ята сандалда, учагында янавып. Нәрсәләр кирәк сезгә? Хәзер, 1 минут. Тимерче булып дуслар, я булмаса күмерче, туган илгә, халыкка күмер казып бирүче. Аннан яхшы эш тә бар. Паровозда машинист, паровозда кочегар. Юллар кала сызгырып, паровоз китә усып. Берәү бара еракка, берәү бара кунакка. Яхшы дуслар, бу эштә башка эшче килештә, теләсәң кайчагында йөреп була вагонда. Әмма менә пилотка, менә күксел болытка, күңелледер ишарга, кирәк иде кутыпка. Озын ефәк тасмадай сузылган елгалар, ерак кала таныш таулар, авыллар, урманнар, рәхәт анда, һавада. Ә менә солдат булыр чагында, поста туры яхшырак, чиктә булу яхшырак. Автоматны тотасың, агачлыкка пысасың, йөрәк тибә тип-тәтеп, син ятасың, күзәтеп. Шаныш бар коралда, сикереп чыгам мин алга, алар аптырап кала. Руки вверх, господа. Гали, Вәли, Габдулла. Сезгә 15 яшь тула. Башладасыз аптырап, нинди һөнәр яхшырак. Бәхәсләшеп тормагыз, абзагызны тыңлагыз. Сөз жайыннан сезгә мин киңәш бирим сезгә дип. Бу елгалар сезнеке, бу урманнар сезнеке, сез туган һәм сез үскән, сез яшәгән илнеке. Эштән эшкә сикермә. Сайла менә бу җирдә күңел тарткан һөнәр син. Кулыңнан гөл түгәрсең. Һөнәрләрнең барысы да тигез кеше кашында. Күңел тарткан бер һөнәр сайла. Сине кешеләр алтын куллы дисеннәр. Рәхмәт егетләр. Сәхнәдә технология техникумның яшьлек бию ансамбле башкаруында Татарстан халыклары биюе.
bitirib, sahnada Tatar biyu "İ tuğan tel". Gimnaziya yigitlar qizlari. Rahim ederiz. Türkümünde bizning To'sin Baxshi maktabidan Oyzada Hamzaliya Hilashilar birinchi daraja laureatlar. O'rtachilar Türkümünde bizning ikkinchi sonliq tanish o'rta maktabidan Nursulton Sharifulin ham Insaf Yilmazovlar.
Кыргызстан соло номинациясында лауреатларыбызны экинчи сонлы Октаныш Урта мектебинен Зәлия Сәрбарова, вокал инструменталь ансамбль номинациясында лауреатлар экинчи сонлы Октаныш Урта мектебинен Яңа буын ансамблі Трава у дома. Хореография соло номинациясында кичкенелер төркемендә беренче сонлы Октаныш Урта мектебинен Мари бию белән Айсилә Шәйхразиева, башкорт бию белән Тылсым бакча мектебиннән Илфина Галиуллина, чуаш бию белән Күч Урта мектебиннән Тәзилә Фәтхетдинова, соло номинациясында уртанчылар төркемендә безнең беренче дәрәҗә лауреатлар Актаныш технологик техникумыннан Лияна Муратова барыня бию белән. Беренче сонлы Актаныш Урта мәктәбеннән Шишен бию белән Рузилә Гыссамова, шулай ук беренче сонлы Актаныш Урта мәктәбеннән Линара Гаянова, Камиля Хусаинова, беренче сонлы Актаныш Урта мәктәбеннән Шигән бию белән Алия Сәләхова, Сәфәр Урта мәктәбеннән Мари бию белән Зилия Габдуллина. Хореография соло номинациясында зурлар төркемендә безнең башкорт бию белән Күч Урта мәктәбеннән Илүзә Нургалиева, шулай ук Күч Урта мәктәбеннән рус бию белән Камиля Биктимирова, Актаныш технологик техникумыннан Крәшев бию белән Айсылу Маликова, хореография парлы бию белән безнең уртанчылар төркемендә беренче сонлы Актаныш Урта мәктәбенең кызлары өч кыз бию белән Румия Димөхәммәтова, Хадиша Мансурова һәм Алия Саллаховалар безнең шулай беренче дәрәҗә лауреатлар, рәхмәт кызларыбыз. Хореография халык биюләренә хәзер кызлар бишәбез без сезнең белән. Хореография халык биюләре кичкенәләр төркемендә безнең беренче дәрәҗә лауреатлар Гөлләрен бию белән балалар сәнгать мәктәбе, татар бию белән Тылсым бакча мәктәбе, татар бию белән Күч Урта мәктәбе, уртанчылар төркемендә башкорт һәм татар биюләре белән Күч Урта мәктәбе, Свердлау татарлары һәм Шымапас биюләре белән икенче сонлы Актаныш Урта мәктәбе, интернат мәктәбе татар бию белән шулай ук беренче дәрәҗә лауреат дуслар. Актаныш бию белән безнең беренче дәрәҗә лауреат гуманитар гимназия интернат укучылары. Зурлар төркемендә татар бию белән гуманитар гимназия интернат, Ак яулык биюләре белән Күч Урта мәктәбе безнең беренче дәрәҗә лауреат. Татар бию һәм халыклар дуслыгы бию белән Актаныш
Технологик техникумыбыздың шулай ук бірінші дәрәҗә лауреат. Татар бию белән Сәфәр урта мәктәбебезнең беренче дәрәҗә лауреат. Беренче санлы Актаныш урта мәктәбебезнең шулай ук татар бию белән беренче дәрәҗә лауреатлар. Татар һәм Марли биюләре белән Киров урта мәктәбе. Рәхим итегез. Тәбриклейбез, алкышлыйбыз, рәхмәт егет кызлар. Талантларны барлау, кадр хөкүмәте профессиональ якын килә белү, булар барысы да жюрига йөкләтелгән иде. Эшләрендә уңышлар телибез һәм үзләрендә сәхнәгә төшәбез. Хөсәйнова Альбина Идрис кызы, Исламова Сирина Муллаян кызы һәм Муллахметова Илюза Мирза Ханиф кызы. Хөрмәтле жюри, сәхнәгә рәхим итегез. Алар безнең районны иңгә буйгайрып, барлык балалар бакчаларында, мәктәпләрдә булдылар. Бик зур титаник хезмәт. Чын күңелдән рәхмәт итәбез. Уңышлар, сәламәтлек. Гала концертына карап отыру күңелле, но гала концертка чаклы сайлап алу истәлеккә фотосурәт. Алкышлыйбыз хөрмәтле жюриларны да. Сездән әлбәттә инде дуслар әйтәгез әле. Җылыдан җылы көчледән көчле. Алкышларны бүләк итгән хөрмәтле жюрилар. Хәерле кич, хөрмәтле ата-аналар. Булар бөтенесе дә бик зур хезмәт сорый. Шуңа күрә инде район башлыгы буларак минем рәхмәтләремне кабул итеп алыгыз. Ну бу кирәк. Монсыз булмай. Без быел да аны кыскартмадык, 3 көн буе калдырдык. Балалар бакчалары, төп мәктәпләр, урта мәктәпләр. Чөнки бу хезмәтне барыр күрергә кирәк. Хәзер бик олы сөйләшеп булмай. Узган ел хәтерләсә, Алина бу сахнадан әйткән идем, Алла берсе исә булса, иң кешеләрен Казан сахнасына алып барабыз дип. Бирде менә сиңа. Узган ел пандемия идән дә чыгып булмады. Шуңа күрә инде нәрсәдер обещай итеп булмай. Но бу ел чаралар күп кенә безнең. Алла берсе талантлы балаларыбызны, талантлы коллективларны, көчле коллективларны күрсәтү, тәбрикләү буенча юлларын табарбыз. Иң беренче рәттә инде мәктәпләр, мәктәп җитәкчеләре, мен сезгә мөрәҗәгать итәм. Һәрберегез урында тиешле анализ ясагыз, тиешле баланы хезмәтен күрегез. Әле моннан биргән, һәрбер мәктәп үзе тагын шулай ук балаларны тәбрикләп китсен иде. Бездә инде быел һәрбер баланың кулыннан тоттырып төшереп җибәрдек. Шулай ук бала сәхнәгә чыкканда ул буш китәргә тиеш түгел. Кем менә булса да һәрбер бала ул талантлы. Ну, аны менә ләйсәнәдек битте. Бездә бит быел зонасы була инде елзыкның. 6-7 март диелде. Анда күбрәк балаларны безгә катнаштырырга кирәк. Үзебезне күрсәтергә кирәк, сынап карарга кирәк, башка районнар белән чагыштырып карарга кирәк. Әгәрдә плансына да әзерләнергә кирәк барыбер. Гомумән әйтәсем килә. Килешәм. Актанышта барыбер инде бар яклапта талантлы балалар, талантлы шәхесләр хезмәт кыя һәм бу көндә белем ала. Әйтергә кирәк, сәнгатьнең һәрбер төрләрендә өйрәнә. Шуңа күрә мин бик канәгатьләнү хисе белән карап утырдым. Алла бирсә, саектырмаска кирәк. Алга таба максатлар куеп, үзебезгә зуррак баскычлар куеп, үзебезнең менә шу кичкенә талантларыбызны үстереп, зуррак сәхнәләргә чыгарырга язсын иде һәм аларны шул зур сәхнәләрдә күреп, сөйнәргә язсын иде. Сезнең белән берлектә Актаныш балалары бит булыр, Актаныш шәхесләре дип киләчәктә дә шулай шатланып яшәргә язсын иде. Рәхмәт бик зур куйган хезмәтегез өчен. Димәк, дуслар, Йолдызлык 2021 фестиваленең гран-при иясе икенче санлы Актаныш урта мәктәбенең Лашыннар вокаль ансамбле. Рәхим итегез. Лашын егетләре сәхнәгә төшәбез. Ансамбльнең җитәкчесе Татарстанның атказанган укытучысы Рәфидә Нуриәхмәтова. Ничә еллар инде алар безнең хәзер менә Актанышның данын җаклыйлар. Үзебездә район эчендә икенче санлы Актаныш урта мәктәбенең Лашын егетләре.
Алдағы тұрғанлары жаңа өсіп келген кішкене лашындар. Рахмет жігіттер, оқушылар. Рахмет бик зор. Урта гомуми белем бирү мәктәпләре арасында безнең 3нче урында кадет интернат мәктәбе. Әйдәгез әле алкышларга күрик дуслар. Кадет кызларында шын көңіл дейбіз. Рахмет. Шушылай кадет исемен құру жүрдігіз. 2нче урында безнең Киров урта мәктәбе. Киров мәктәбе кадетында шын көңіл дейбіз. Оқушылар, рахмет. Шулай ук 2нче урында Сәфәр урта гомуми белем бирү мәктәбе. Рахмет хезмәтегезгә, оқушылар, безгә. 1нче урында кайсы мәктәп дип уйлыйсыз? Әлбәттә инде Ушы дуслар. Ушы урта гомуми белем бирү мәктәбе безнең 1нче урында. Ученулар һәр вакыт беренче булырга тиеш. Чөнки белеп торабыз, алар беренче президентыбызның авылдашлары. Район үзәге мәктәпләре арасында безнең 3нче урында Актаныш технологик техникумы. Техник машин көңіл дейбіз. Рахмет, оқушылар. Шулай ук 3нче урында 1нче Актаныш урта мәктәбе. Беренче мәктәпләргә рахмет итәбез, оқушылар дейбез. 2нче урында 2нче Санлы Актаныш урта мәктәбе. İkinci sonunda məktəb Hayır fənlərinin nətiyətini özləşdirmeyi və şöyle matır ettirip yolda şıqqan hazırlanır. Һәм инде 1нче урында сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернат укучылары. Гимназияда оқушы егет қызларны һәм әлбәттә инде коллективның шын күңелдән котлыйбыз. Рахмет хезмәтегезгә. Алда да иҗади уңышлар. Это ясно всем вокруг, столько музыки и света. Ты мой друг, и я твой друг. Здесь таланты состязаться не устанут никогда. Море песен, море танца, смех и радость навсегда. Созвездие солнца, созвездие света, созвездие встречи и доброй мечты. Созвездие дружбы, созвездие веры, созвездие мира, тепла и любви. Летом, осенью, весною, пусть бежит за дальний даль. Мы с тобою всей душою наш любимый фестиваль. Пусть услышит песню эту вся огромная страна. Этот зал и эта сцена будет с нами навсегда. Созвездие солнца, созвездие света, созвездие встречи и доброй мечты. Созвездие дружбы, созвездие веры, созвездие